Кешке 9 арты эфирда Татарстан хабарлары программасының төп шығарылышы студияда Фәнис Камал хайырлы кеш, хәзер булачак темалар турында. Мәктәпләрдә куркынычсызлык, тәрбия һәм белем сыйфаты. Мәгариф хезмәткәрләренең август киңәшмәсендә яңа уку елына нинди бурычлар куйдылар? Гөлназ Сайфетдинова тыңлады. Мария Эл Республикасында урманнар яна. Со стороны соснового бора перекинула через асфальт буквально минут за 15. Татарстанга куркыныч яныймы? Тулырак Динәк Самдинова. Туган көнендә геройга һәйкәл. Татар милләтен шәхесләр билгели. Нәшинлыкта да дөрес сүз әйттегез. Газиз Агитовның исемен менә соңгы елларда бигрәк тә мәңгеләштерү йөзеннән төрле чаралар уздырыла. Татар халкының бөек улы Газиз Агитовны туган ягында ничек искә алдылар? Бу хакта Рания Абдрахманова. Белем бирү сыйфаты, тәрбия, мәктәпләрдәге куркынычсызлык. Бүген бу мәсьәләләр мәгариф хезмәткәрләренең август киңәшмәсендә күтәрелде. Ул быел Актанышта узды. Республика 280 мәктәптә сак хезмәтен көчәйтәчәк. Моның өчен 500 миллион сумга якын акча да бүленгән. Бу хакта президент Рөстәм Миңнеханов хәбәр итте. Президент яңа уку елына үз бурычларын куйды. Мактау да, тәнкыйть сүзләре дә яңгырады әлбәттә. Киңәшмәгә кадәр Актанышта адымнар күп телдә белем бирү комплексы ачылган иде. Районнан Гөлназ Сайфетдинова. Белемгә һәм татулыкка юл шушыннан башлана. Адымнар Актаныш күп телдә белем бирү мәктәбе. Бүген ул бөтен республикадан кунаклар каршылады. Ул әлеге мәктәпләр шелтәрен булдырырга тәкъдим иткән Минтимер Шәймиев һәм бу тәкъдимне хуплап чыккан Рөстәм Миңнеханов катнашында ачылды. Монда гимназия бик матур эшләп килә. Бу комплекста, Адымнар комплексында республика өчен үрнәк булыр дип ышанып калабыз. Бу безнең 4нче мәктәп. Барсы 6 мәктәп каралган әле бу якын елларда. Шуңа күрә бу үзе бер бәхет дип әйтер идем. Актаныштагысы 462 урынга исәпләнгән уку татар, рус, инглиз телләрендә алып барылачак, 5нче сыйныфтан гарәп теле дә керә башлый. Гуманитария һәм технология төп юнәлешләр итеп алынган. Такой шикарный подарок детям. Мондый мәктәпләрне Англиядә күргән бар, ләкин алар авылда түгел, шәһәрләрдә төзелә. Онда түләүле әле, монда бушлай, бер дигән шартлар. Районыбыз татар дөньясына бик күп шәхесләр биргән. Минтимер Шәриповны биргән, Альфия Абзалованы биргән. Бу процесс бүгенге көндә дә дәвам итә. Янәшәдәге гимназиядә башлангычлар укыячак, яңасында 5нче сыйныфтан. Цифрлы лабораторияләр, остахана, спорт һәм хореография залы, мәгълүмати үзәк, типография, фото, медиа студия, мультипликация, робототехника, IT әзерлек, аш-су, тегү күнекмәләренә өйрәтәчәкләр. Әле эшенә кирип караган юк, бик крәсә килә, нык интересны, нинди микән эштән. Буласым килә, минем переводчик. Мин бик нык телләрне яратам. Авыллардан да укыйлар, чит районнардан да укыйлар, һәм чит төбәкләрдән дә. Гимназиядә Шаян ТВ каналы беренче TikTok фабрикасында тәкъдим итте. Аның эшчәнлеге бөтен дөнья татар балалары өчен махсус контент ярдәмендә татар телен һәм мәдәниятен өйрәнер өчен мөмкинлек тудыра. Рөстәм Миңнеханов яшь блогерларны хуплый. Безнең Шаян ТВ филиалы монда уңышлы гына эшләп килә, һәм безнең 1 августан Шаян ТВда Шаян ТВ фабрикасы, TikTok фабрикасы ачылды. Без монда телевизионный блогерлар белән бергә эшлибез. Бала авылда укыймы, шәһәрдәме мөһим түгел. Заманча мәгариф һәр укучы өчен киң мөмкинлекләр тудырырга тиеш. Бу хакта инде укытучыларның август киңәшмәсендә сөйләштеләр. Балалар бакчасыннан башлар. Бүген урыннар белән тәэмин итү 94%. Соңгы 2 елда 12 мең урынга 58 бакча төзелә. Быел республикада 7 мәктәп кулланышка тапшырылачак, 2 миллиард сумлык ремонт башкарыла. Белем сыйфатына килгәндә 100 балл җыючылар арткан, 257 бала. Бу күрсәткеч буенча республика илдә беренче бишлеккә керә. Медальгә тәмамлаучылар да күбәя. Шул ук вакытта Мөслим, Буа, Кайбыш, Сарманда алар үз статусын раслый алмый, 40 бала гомумән аттестат алмаган. Минималь балл җыя алмаучыларның күбесе Әлки районында. Необходимо обратить серьезное внимание на объективность оценивания учебных достижений учащихся. Балаларның белем дәрәҗәсен дөрес бәяләү кирәк. Медалистлар күп булсын дип билгене ясалма арттыруга юл куярга ярамый. Сыйфат буенча төбәкләр рейтингында Татарстан 22нче. Бу билгене объектив куймауга бәйле. Быел күп кенә өстенлекле мәсьәләләрдә хәл ителүен әйтә министр. 2022 елның 1 сентябрендә яңартылган башлангыч һәм төп гомуми белем бирү стандартлары гамәлгә керәчәк. Стандартларда өйрәнү өчен мәҗбүри булган туган тел һәм әдәбият предметлары көзенә
Россия Федерациясы Республикасы дәүләт телен өйрәнү кертелгән. Президент министрга норматив мәсьәләләр буенча федераль үзәк белән эшне дәвам итү кирәклеген ассызыклый. Шулай ук туган телдәге дәреслекләрне әзерләү һәм алар буенча укыта башлау кирәклеген әйтә. Шул исәптән федераль исемлеккә кертү буенча Рөстәм Миңнеханов район башлыкларына да мөрәҗәгать итте. Ул алардан туган телендә белем һәм тәрбия бирү мәсьәләсен аерым контрольгә алуны таләп итте. Я обращаюсь к руководителям районов. Прошу обеспечить паритетное использование государственных языков в соответствии с законом о языках народов Республики Татарстан. Держать на личном контроле вопрос организации обучения и воспитания на родных языках, уделив особое внимание дошкольному образованию. Очрашуда күтәрелгән тагын бер мәсьәлә белем сыйфаты. Балалар теорияны белә, практикада шул ук физикадан мәсьәлә шиша алмый. Белем сыйфатына Анзор Музаев тукталды. В разных школах низкий результат. Төрле мәктәпләрдә төрле күрсәткеч булу ул директор гаебе генә түгел, эштән алып мәсьәләне хәл итеп булмый. Күрсәткечләрне арттыру өчен эшләргә кирәк. 175-нче гимназиядә булган хәл психология, педагогия үзәкләренең эшчәнлеген күчәйтү кирәклегендә күрсәтә. Психологларга мөрәҗәгать итүчеләр арткан. Яңа уку елыннан һәр мәктәптә тәрбия программасы кертелергә тиеш. Балалар күп булган 280 мәктәптә сак хезмәте куелачак. Моның өчен республика бюджетыннан ярты миллиард сум акча бүленә. Тагын 1100 мәктәпне тәэмин итү мәсьәләсе карала. Приняли решение по первой и второй группе выделения финансирования на физическую охрану. Это достаточно большая цифра. В план бюджета мы его вкладываем. 457 миллионов рублей. Тагын бер борчу балалар катнашындагы юл транспорт һәлакәтләре быелның 7 аенда аларда 11 баланың гомере өзелгән, 300 имгәнә. Во многом это связано с явным недостаточным изучением в школе правил. Юл кагыйдәләре мәктәптә тиешенчә укытылмый, сәгатьләр санын арттыру яки аерым фән итеп кертергә тәкъдим итәм. Сертификат алучыларга ташлама бирергә кирәк. Профессионал кадрлар әзерләү мәсьәләсе дә актуаль кала. 43 ресурс үзәк эшли, 6000 студент дөнья стандартлары буенча имтихан узган, әмма аерым бер уку йортларында проблема кала. В случае непосещения обучающимися занятий или систематических их пропуска по неуважительным причинам. Вообще бардак, это вообще непозволительно. Это обман, приписки за непринятие мер по осуществлению должного контроля за посещаемостью. Вот 7 руководителей привлечены к дисциплинарной ответственности, 3 руководителя уволены. Көндәшлеккә сәләтле буын үстерү өчен шартлар тудырыла, әмма алар дөрес кулланылырга тиеш ди президент. Ярты елда мәктәпләрдә 12000 ноутбук яңартылачак. Хәзер республиканың 90 мәктәбе белем бирү буенча иң югары рейтингта, калганнарына үрнәк алу өчен җирлек бар. Актаныш районыннан Гөлнә Сайфетдинова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Рөстәм Миңнеханов Актанышта бердәм дәүләт имтиханнарыннан 200 балл җыйган мәктәп укучылары белән дә очрашты. Андыйлар республикада 11 кеше. Очрашуда Татарстан дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев, дәүләт советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин һәм Рособорнадзор җитәкчесе Анзор Музаев та бар иде. Президент сезнең кебек абитуриентны теләсә кайсы вуз үзенә алырга әзер ди. Белем алырга читкә китәсезме, үзебездә каласызмы, элемтәләр саклансын диде ул. Я считаю, что это огромный труд лично вас, огромный труд ваших педагогов, наставников. Благодаря вашему старанию вы оказались единомышленниками и вот результат. Как держать ребят по жизни? Бүген татар халкының бүйек улы җиңү әләмен Берлин Рейхстагына кудаучы Гази Захитовның туына 100 ел. Шул уңайдан Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов үзенең Инстаграмына язма урнаштырды. Ул татар егете Гази Захитов турында видеороликтан гыйбарәт. Пост астына бүген җиңү әләмен тотып баручы татар халкының улы Гази Захитовның туына 100 ел тула. 1945 елның 30 апрелендә ул Рейхстаг өстенә кызыл байракны куды. Батырлар истәлеге мәңгелек дип язылган. Ул безнең герой, ул безнең горурлыгыбыз, якташлары да, татар халкы да аның турында шулай ди. Бүген туган көнендә Башкортстанның Мишкә районында герой милләттәшебез Гази Захитовка багышланган мемориал ачылды. Ул 5 герой дип атала. Комплекс Бөек Ватан сугышында катнашкан 4 Советлар Союзы герое һәм халык герое дип танылган татар егете Гази Захитов истәлегенә төзелә. Посвящена Гази Захитову,
одному из первых, водрузившему красное знамя на Рейхстаг. 76 ел элек Берлин Рейхстагына кызыл әлемне нәкъ менә шулай горур атлап менеп куйгандыр ул. Бу Башкортстанның Мишкә районындагы яңа мемориал. Аны Газиз Заһитовның туган көненә туры китереп ачалар. Рейхстагка әлем кадаган татар егете белән якташлары да, татар халкы да шиксез горурлана. Сегодня очень важный для района, для нашей республики день. Бүген район эчендә, республика эчендә әһәмиятле көн. Дәһшәтле сугышта җиңгән якташларыбызга дан җырлыйбыз. Башкортстаннан фронтка 780 меңнән артык кеше китә. Яртысына кире әйләнеп кайту насыйп булмый. Газиз Заһитовның 100 еллыгында Мишкә геройларына багышланган һәйкәл ачу хөрмәт билгесе. Беләкәчәктә беләсезме, мәктәп елларында безнең Газиябызны гел примерга куеп, нигә беренер сайын гел шулай искә алып яшәдек инде. Рейхстагка беренчеләрдән булып җиңү байрагын кадаган татар каһарманы Газиз Заһитовның 100 еллыгы, әлбәттә, ул Татарстан һәм Башкортстан өчен генә түгел, татар дөньясы өчен гомумән зур вакыйга, зур мәртәбәле чара булып тора. Чөнки татар милләтен шәхесләр билгели. Менә чынлыкта да дөрес сүз әйттегез. Газиз Заһитовның исемен менә соңгы елларда бигрәк тә мәңгеләштерү йөзеннән төрле чаралар уздырыла. Шундый кешеләр белән без гөррләргә тиешбез. Ул бит безнең өчен менә мин шуның өчен килдем, чтобы без алдагы үзебезнең балаларга шушы исемне калдырырга кирәк. Мемориаль комплекс Мишкә районының Бөек Ватан сугышында катнашкан халкына багышлана. 5 герой дип йөртелә. Юктан түгел, анда якташ геройлары турында истәлек такталары урын алган. Газиз Заһитов, Мәхмүт Актуганов, Ишмай Ишкинин, Степан Казаков, Егор Арсаевлар. Газиз Заһитов 1921 елда Янакыш авылында туа. 19 яшендә Кызыл армия сафларына алына. Бөек Ватан сугышы башлангач 136-нчы армия туп артиллерия бригадасында хезмәт итә. 1945 елның апрель ахырында Берлинга барып җитә һәм Рейхстагка байрак кадый. Кто одним из первых водрузил красное знамя над Рейхстагом? Рейхстаг өстенә кызыл байракны кем беренчеләрдән булып кадаган соң? Сугыш тарихы институты бик күп документларны тикшергәннән соң шуны ачыклый. Әлемне күтәрүчеләрнең беренчеләре капитан Маков төркеме дип таный. Сержант Заһитов та шунда булган. Бу билгеле факт. Кунаклар һәм Татарстан делегациясе татар батырының туган авылында булды. Герой Янакыш зиратында җирләнгән. Шәхси әйберләре Газиз Заһитов исемендәге музейда да саклана. Газиз Заһитов Кызыл йолдыз батырлык өчен медальләре иясе, 2нче дәрәҗәдәге дан орденына лаек дип табыла. Сугыштан соң туган ягына кайтып авылда эшли, 1953 елда вафат була. Район җирлегендә татар батырына багышланган һәйкәл әле күп еллар аның батырлыгын искә төшереп, яшь буын өчен ватанпәрвәрлек үрнәге булып торыр. Башкортстаннан Рания Абдрахманова, Миләүшә Латыйпова, Рузил Имамов, Яңа гасыр каналы. Газиз Заһитовны бүген Казанның Җиңү паркында да искә алдылар. Илне азат итүче сугышчы һәйкәленә халык кызыл канәферләр алып килде. Әлеге һәйкәл Газиз Заһитовка ошатып ясалган, аны узган ел ачтылар. Искә алу тантанасында сәясәтчеләр, җәмәгать эшлеклеләре, республиканың яшьләр оешмалары катнашты. Газиз Заһитов тумышы белән Башкортстанның Мишкә районы Янакыш авылыннан Кызыл армия сафларына 1940 елның октябрендә чакырыла. Юлбасарлар, тапты җиребезне. Ватан сугышына мин китәм. Менә балам, син әнкәсе аның. Балабызны тотып, ант итәм. Молодежная ассамблея, которая объединяет представителей разных совершенно народов. Төрле халыкларны берләштергән яшьләр ассамблеясы безнең геройлар дигән проект уздырырга тәкъдим итте. Андый чара бик әһәмиятле, чөнки беренче штурм төркеме составында Рейхстаг өстенә җиңү әләмен кадаган Газиз Заһитов тууга бу ел 100 ел. Аларны никадәр озак хәтерләсәк, алар шулкадәр озак яшәячәк. Шуңа вакытлар узгач та аларны искә алу бик мөһим. Хәзер көннең башка мөһим темалары турында. Татарстаннан нибары 2 сәгатьлек юлда Марий Эл Республикасында урманнар яна башлады. Ут 2000 гектар җирне көл итә. Узган төндә торак йортларны ут күздән саклау өчен көрәшсәләр, бүген эшкә вертолетларда җәлеп ителде. Марий Эл Республикасында хәзер гадәттән тыш хәл режимы кертелде. Бүгенгә Россиянең инде 59 төбәгендә янгынга каршы махсус режим, 6 төбәгендә гадәттән тыш хәл режимы үз көчендә кала. Соңгы тәүлектә ил буенча 65 урында урманда янгын да чыккан. Республикадан Дина Хисамеддинова.
Работаем лопатами. Все, давайте, пошлите на кромку леса. Казаннан 2 сәгатьлек юл һәм без Сосновый Бор бистәсендә мондагы урманнар төтен эчендә янгын сүндерүчеләргә халык ярдәм итә, икенче тәүлек йортларны саклыйлар. Ситуация на самом деле Хәл кискенләшә бара. Җил көчле, урманнар яңадан янып китә. Без пыскып яткан ширемне сүндереп йөрдек. Төркемебездә 14 кеше. Работу оставили. Бөтен булган эшне калдырып киттек. Кешеләргә ярдәм итәргә кирәк бит. Әзрәк ял итәбез дә тагын янгын сүндерү эшенә керешәчәкбез. Янгын 18 август көнне яшен сугудан башлана. Моннан тыш тагын 3 урында яшен суга. Сейчас по нашим оценкам Әлегә без билгеләгәнчә республикада 5 урында урман яна. Бу 600 гектар җир. Торак пунктларга куркыныч янамый. Сосновый Бордан 170 кешене күчерәләр. Мариэл башлыгы төнлә монда оператив киңәшмә уздыра. Ут белән көрәшергә вертолетлар җәлеп итү карарына киләләр. Берсен Ульяновск, берсен Татарстан җибәрә. Первое это обеспеченность техникой. Безнең махсус техникага һәм суга кытлык юк. Иртәнге сәгать 5-тә Ульяновскидан вертолет киләчәк. Халык иминлеген тәэмин итәргә тиешбез. Эвакуацияләнгән кешеләр азык-төлек белән тәэмин ителә. Кичә төнлә Студеновка янындагы урманда да янгын чыга. Аны бераз тоткарлыйлар, ләкин көчле җил чыгып, ут авылның башына ук килеп җитә. Кешеләр зыян күрмәгән, ләкин күргәнегезчә, авылдагы пилораманы һәм аның янындагы техниканы ут юкка чыгарган. Монда яшәүчеләр утны сүндергәч өйләренә кайта, кемдер бер кайда китмичә янгын сүндерергә булыша. Страшно было. Бик куркыныч иде. Бүтән нәрсә авыл ягына очты. Якындагы күл яны каты янды. Неожиданно. Ут Сосновый Бор ягыннан 15 минут эчендә килеп җитте. Җил бик көчле иде шул. Күршеләрдә ут белән көрәшүне дәвам итәләр. Татарстанда да саклану чаралары күрелә. Хәл катлаулы ди Алексей Песошин. Татарстанда быел урманнар януның 11 очрагы теркәлгән. Әлмәт районында бу атнада гына 5 очрак теркәлә. На территории республики сложилось. Республика территориясендә янгыннар чыгу мәсьәләсе кискен тора. Урман фондына 5-нче класслы янгын куркынычы яный. Бу хәл без биргән күрсәтмәләрне үтәмәүне дәлилли. Бу битарафлык комиссияне бик борчый. Район башлыкларын бу мәсьәләгә игътибарлы булырга чакыралар, чөнки эссе чигенергә җыенмый. Ялларда яңгыр вакыты әйтсәләр дә температура төшмәячәк. Динәксам Динама Маразайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Әгәр сезнең дә безгә җиткерәсе яңалыкларыгыз булса, WhatsApp-ка языгыз номеры 89874200101 хәбәрләрне фото һәм видео язма рәвешендә дә җибәрергә мөмкин. Соңгы тәүлектә Татарстанда тагын 50 кеше коронавирус белән авырый башлаган. 18-ен хастаханәгә салалар, 32 кеше өйдә дәвалана дип хәбәр итә республика штабы. 4 кешенең үлүе дә билгеле булды. 3 хатын-кыз һәм 1 ир-ат. Россиядә ковид юктыручылар 21 меңгә якын. Татарстанда коронавирустан 951 меңнән артык кеше вакцина ясаткан. 779 меңгә якыны инде икенче дозасын да алды. Республиканың сәламәтлек саклау министрлыгында вакцина ясатучылар кимүгә борчылалар. Владимир Жаворонков белдерүенчә, бу начар нәтиҗәгә китерергә мөмкин. Тиздән көз җитә һәм сезонлы авырулар башланачак. Грипп белән бергә коронавирусның сәламәтлеккә зур зыян салу куркынычы да бар. Моннан вакцина ярдәмендә генә сакланырга мөмкин. Шуңа белгечләр коронавирустан прививка ясатырга киңәш итә. Татарстанда вакцина җитәрлек, кайбер сырхауханәләрдә 4 төре дә бар. Күптән түгел авырлы хатын-кызларга да вакцина ясый башладылар. Без бик сорыйбыз ир кешеләрне, кайда гаиләдә бар йөкле ханымнар, вакцинаны ясатырга. Чөнки бик яшь кына ир кешеләр китерәләр шул ковидны өйгә. Ул бик хәтәр нәрсә, чөнки дәвалану шул ханымга бик авыр, COVID-19 бик тиз үсә, бик тиз аларның состояниесе авырая. Татарстандагы уртача хезмәт хакы күпме соң? Быел кемнәрнең кереме арткан? Реальное время предприятиеләрдәге уртача хезмәт хакын анализлаган. Бу хакта бүген интернет газетадан укый аласыз. Яңа социаль объектлар янында юлларны төзекләндерергә, торак йортлардан ерак түгел парк һәм скверлар булдырырга, төзелешне республика халкы ихтияҗларын исәпкә алып башкарырга. Бу хакта бүген Мөслимдә 2023 елга кадәр шәһәр территорияләрен планлаштыруга багышланган киңәшмәдә сөйләштеләр. Аңа кадәр Татарстан президент аппараты җитәкчесе Әзгат Сәфәров төрле тармак һәм министрлары Мөслимдә безнең ишек алды программасы буенча төзекләндерелгән йорт алдын карады. Район тормышы ничек үзгәрә, төзелеш кагыйдәләренә нинди үзгәрешләр кирергә мөмкин? Мөслимнән Айгөл Бәдретдинова. Вот это было встречено 7 лет тому назад.
Мөслимнең кооператив урамында президент программасы буенча төзекләндерелгән ишек алды бу элек монда ташландык сарайлар гына була. Юлларны тәртипкә китерәләр, тротуар ясыйлар, яңа таган, өстәмә утыргычлар куялар, яктырткычлар урнаштыралар. Монда яшәүчеләрнең теләге буенча иске кыйны да үз урынында калдырганнар. Бүген үзгәрешләрне Әзгать Сәфәровка күрсәттеләр. Монда бер нәрсә юк әле. Монда әлләксә монда мусордадыр монда инде. Шулай. Монда башка Зур рәхмәт әйтәсем килә бүтән халык исеменнән. Ушулай эшләр дәвам итсен, һәммәсе бәхетле булып яшәсен. 2 ел эчендә бу программа нигезендә 72 миллион эш эшли алдык. Без күбрәк кемнәр өчен эшләдек? Җәяүлеләр өчен. Шуңа күрә хәтерәсәгез, машиналарны читкә чыгардык, хәзер беребезне машиналарны йөртмәскә. Удобстволар бар, ут чыгып утырабыз, тротуарлар бар, бер саз юк, бер су юк. Рәхәтләнеп шәһәрдә йөргән кебек йөрибез. Аллага шөкер. 41 ел яшибез без монда килгәнгә хәзер. Бик әйбәт инде, балаларга уйнарга урын булды. Кум җитмәйде, кумлык юк иде монда. Без килгәннән шул кумлык белән генә интегә идек. Хәзер инде кум бик күп дип әйтик инде. Әлеге ишек алды барлыгы 9 йортка 145 фатирга исәпләнгән, аларның гомуми мәйданы 27 мең квадрат метр. Хәзер биредә балалар өчен бөтен уңайлыклар да бар дип әйтергә була. Якында гына Күбәләк дип аталган балалар бакчасы, аны шулай ук президент программасы буенча 2015 елда торгызалар. Шатланып, горурланып яшим, чөнки без көннән-көн матурлыгы белән, халыкларга яшәргә шарт тудыру белән көннән-көн матурлана, яхшылана. 2021 елда безнең ишек алды программасы буенча Татарстанда 1000-нән артык ишек алды төзекләндереләчәк. Сез исемлекне экранда күрәсез. 2020 елда республика программасы буенча 360 мең кеше яшәгән йорт яны ямьләнде инде. Хочу отметить, что порядка 40%. Республикада 2023 елга кадәр исәпләнгән шәһәр төзелеше мәсьәләләре һәм территорияләр планын булдыру турында район мәдәният йортына җыелып сөйләштеләр. Быел бу эшләргә өстәмә 358 миллион сумлык финанс ярдәм кирәк булачак. Замана таләпләре шәһәрдәге төзелешкә яңача карарга мәҗбүр итә. Мәсәлән, Мөслимдә чит ил тәҗрибәсенә таянып, территорияләрне яшелләндерәләр. Машина кую урыннарын биналарның арткы ягына яшереп 50 километр тротуар гына салганнар. Генеральный план и правила землепользования застройки. Территорияләрне планлаштыру документлары нормативлар искергән инде. Алар бүгенге көн таләпләренә җавап бирмәй. Йортлар, мәктәпләр, балалар бакчалары янында юллар да кирәк. Төзекләндергәндә буларны исәпкә аласы булачак. Татарстанда документларга төзәтмә кертә башладылар. 2 ел эчендә бөтен шәһәр һәм районнар территорияләрне төзекләндерү буенча генераль планнар әзерләргә тиеш. Капитал более поворотлив, чем мы с вами. Эшмәкәрлек тиз алга бара, төзүчеләрнең әлбәттә акча эшлисе килә, әмма бу шәһәрдә яшәүчеләрнең ихтыяҗына каршы килергә тиеш түгел. Татарстан президенты аппараты җитәкчесе Мөслимнән үрнәк алырга кушты. Есть о чем задуматься и вам всем, уважаемые главы администрации. Александр Карлович сказал, надо, конечно, делать выводы. Мөслим районыннан Айгөл Бәдретдинова, Ленар Хуҗахмәтов, Яңа гасыр каналы. Яшел үзәннең Асенова бистәсендә безнең ишек алды республика программасы буенча 90 ишек алды төзекләндереләчәк. Халык моны күптән көткән, җирле хакимияткә юлланган мөрәҗәгатьләрнең һәр өченчесе тирә-юньнең төзеклеге белән бәйле мәсьәләләр. Яңартылган ишек алларын Россия Дәүләт Думасы депутаты Илдар Гыйльметдинов килеп күрде. Монда яңа спорт майданчыклары, эскәмияләр, балалар өчен батут, атынгычлар да куелган. Елның ничек кенә авыр килүенә карамастан бу программа дәвам итәчәк. Республика буенча быел 6775 ишек алды яңартылырга тиеш. Руководство республики нашло возможности. Республика җитәкчелеге бу проектны дәвам итү өчен финанс мөмкинлекләр тапкан, халыкның фикерләре дә исәпкә алына. Хәзер иң мөһиме яңартылган ишек алларын саклап тотарга кирәк. Татарстан сайлаулар аралашу республика районнарында тавыш бирүчеләр форумының шулай дип исемләнгән махсус проекты дәвам итә. Бүген Татарстанның үзәк сайлау комиссиясе рәисе Андрей Кондратьев Ярчаллы халкы белән очрашты. Чарада партия вәкилләре, депутатлыкка кандидатлар һәм сайлау комиссиясе әгъзалары катнаша. Иң күп сораулар сайлауның гадел узуы, коронавируска каршы көрәш чаралары һәм электрон тавыш бирү мөмкинлеге турында. Я считаю, что это должно быть в течение всей избирательной кампании. Мондай очрашуларны сайлау кампаниясе барышында даими уздырырга кирәк. Сайлау процессы бит ул үзәк сайлау комиссиясе яки территория участок сайлау комиссияләре генә түгел, тавыш бирүдә катнашучы һәр кемгә кагыла. Сайлаучы партияләр кандидатларга да бу вакытта халык белән элемтәдә булу мөһим. Ишек алларын төзекләндерү һәм юллар салу бу Дәүләт Думасына депутатлыкка кандидат Александр Терентьевка республикада яшәүчеләр җиткергән кайбер гозерләр генә мөрәҗәгатьләр минем депутат хезмәте
аша кабул ителә. Быелгы кызу җәйдә эчә торган чиста су җитмәү проблемасы аеруча кискен тора. Шүпрәле районының бер хуҗалыгында хәтта малларны суя башладык дип шалтыраталар. Спас районындагы фельдшер пунктына табиб кирәк, балык бистәсеннән ишек алдында ремонт кайчан башланыр дип кызыксыналар. Предлагается по большинству обращений включать данные заявки по соответствующей программе для реализации и в последующие годы. Ата-бабалар эзләре буйлап Ачык университет студентлары Бөек Болгар маршрутына кузгалдылар. 2 көн эчендә алар борынгы татарлар яшәгән төп шәһәрдәге сәфәр кылачак. Маршрутта 15 тарихи объект экскурсия лаборатория формасында үткәрелә. Аны археолог Фаяз Хуҗин алып бара. Ачык университет монда экскурсияны беренче тапкыр гына оештырмыймы? Моңа кадәр бөтен дөнья татар яшьләре форумы белән берлектә алар Арча даругасы, Казан Швейцариясе дигән эко-экскурсия үткәргән иде. Бу проектлар бушлай, аларда теләгән һәркем катнаша ала. Маршрут үз эченә Кашан шәһәрен, Жүкәтәү шәһәрен, Сувар, Биләр, Болгар, Ульян өлкәсендә Иске Майна шәһәрчеген, анарсын Тәтешне үз эченә ала. Һәм һәрбер, мәсәлән, без Чистайда тукталабыз, ди Болгарда, һәм һәрбер тукталган җирдә аларның җирле экскурсоводлары һәм археологлары безнең каршы алып, шулай ук экскурсия үткәрәчәк. Бүгенгә менә шундый хәбәрләр иде. Сәламәт булыгыз. Сейчас или дороже. В августе берите Nissan от 999 тысяч рублей. Узнайте подробности в автоцентре РРТ. Звоните 4 5 3 единицы. Если вы носите очки, это реклама для вас. Весь август в салонах Корт Оптика. Очки для зрения на заказ по пакету «Эконом» всего 990 рублей. Каждый завтрак может стать особенным, если на столе сливочное масло Акмай. Акмай – все как по маслу. Вклад 6 звезд. До 6% годовых. Откройте вклад в офисах Акбарсбанка. Подробности на akbars.ru. Bayram konserti. Qatnashchilar Zaynab Farxiddinova, Filus Qohirov, Vil Usmonov, Marcel Vag'izov, Zarina Hasanchina, Ilgiz Muhiddinov, Olina Ham Ozod Karimovlar, Ilnar Miranov, Ilusa Xujina, Ilgiz Shayxraziyev, Zulfat Zinnurov. 30 август. Филармония. Гинекология здоровья семьи – это забота о женском здоровье с детских лет. Опытные гинекологи-эксперты, все виды диагностики и лечения, хирургические операции. Телефон в Казани 204 2 700. 27 августа выставка продажи товаров для здоровья в Казани. Новейшие аппараты для лечения дома и витаминные комплексы. Все для решения проблем со сном, с мужским здоровьем и болях в суставах. Приходите 27 августа в ДК «Химиков» с 10 утра до 14:00. Белкада Россия брендлары атналыгы. Фабрика бәясеннән шәшке, төлке, мутон һәм сарык иныннан 2000 тонн. Татарстан җиде. Данила Мастер. Памятник за 7 дней. 202 38 32. Исәнмесез эфирда һава торышы чыгарылышы. Иңлек сезнең игътибарыгызга кыска гына мәгълүмат. Яңа аш бүлмәсе кирәк икән, сузмагыз Данил Мастерга кичектереп төләү шартлары белән заказ бирегез. Август ахырына кадәр китереп бирү, фатирага кадәр менгерү һәм җыю бушлай. Аш бүлмәсенең эште проектын мөрәҗәгать иткән көнне күрергә мөмкин. Данил Мастер, телефоны 2 167 166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көнчыгыш Бөгелмә, Баулы, Ознакайда кояшлы көн көтелә. Көче антициклон тәэсирендә республикабызга салкын һава массалары үтеп керә алмый. Шуңа күрә бу атна ахырына кадәр эссе көннәр дәвам итә. Яңгырлар да август айында нибары 4 мм гына яуган. Шимбә көнне дә әле явым-төшемнәр көтелми. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Минзәлә, Мензелеста болытлы көн көтелә. Температура 37 градус. Киләсе атнада җил юнәлешен көньяктан төньякка үзгәртә. Моның тәэсирендә көннәр бераз сүрелә, шулай да һава шартлары уңай саклана ди фаразлый синоптиклар. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта болытлы көн көтелә, көньяктан талган җил. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә һава шартлары үзгәрми диярлек, температура шулай ук 38 градус. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Әлмәт, Мамадышта көн буе болытлы булачак, шулай да явым-төшемнәр көтелми.
Югары температура тәсирендә урманнарда янгын чыгу куркынышы зур, табигать кочагында мөмкин кадәр игътибарлы булсагыз иде. Доктор Оз федераль җитәр медицина үзәге авыртусыз һәм операциясыз умыртка баганасы һәм бунар белән булган проблемаларны хәл итүдә ярдәм күрсәтә. Инде 12 ел буе клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 70 меңгә якын очрак операциядән башка ярдәм ителгән. Доктор Озка умыртка баганасы һәм буыннар авыруының иң авыр төрләре белән мөрәҗәгать итәләр. Без операция ясаудан һәм протез куюдан 30 меңнән күбрәк пациентны коткарып калдык. Доктор Озка килегез, авыртусыз яшәүнең җиңел икәненә инаныгыз. Казанда көн болытлы булачак, 37 градуска кадәр җылы, көньяк-көнчыгыштан талгын җил. Атмосфера басымы теркемеш баганасының 753 мм тәшкил итә, һаваның чагыштырмача дымлылыгы 32%. Җирнең магнит кыры тыныч. Бүгенгә менә шулар, исән мин булыгыз.